Балалар үшін 2 тапкыр сыйфатлы койнар ризык белән токлану каралган. Рационда натураль соклар, яшелчәләр, җиләк-җимешләр һәм ит ризыклары да бар. Көндә өрендә егетләр әдәп әхлак кагыйдәләрен өйрәнә, иртәнге күнегүләр спорт ярышлары ярдәмендә сәламәтлекләрен ныгыта. Аллаһ шөкер, алхамдулилlah, 60 бала йөри. Инде аларны да укыйлар, уйныйлар. Шулай дугалар өйрәнәләр, әбиләрнең, бабайларның дугаларын өйрәтәбез, Куранны өйрәтәбез. Бу киләчәк балаларыбызның тәрбияләре инде әйбәт кенә булсын дип өметләнеп калабыз. Малайлар гарәп телен өйрәнү, Коръән уку һәм сүрәләр ятлау белән бергә татар теле буенча белемнәрен дә ныгыта. Мәчетнең имам-хатиб ярдәмчеләре әйтүенчә, балалар Татарстан Республикасы Диния нәзарәте тәкъдим иткән программа нигезендә укытыла. Динен кабул итер өчен без бит инде шәһадәт китерергә тиешбез. То есть әшһәду ан ла илаха илляллах. Лагерьга 8-14 яшьлек укучылар йөри. Алар кече, уртанчы һәм олылар төркеменә бүленеп укый. Һәр төркемдәге балаларның яшь үзенчәлекләрен игътибарга алып, төрле темаларга тәрбияви әңгәмәләр оештырыла. Лагерьда рәхәт, без киләбез дә зарядка ясыйбыз иң беренче. Мин үзем старший группада, дусларым бар, младшийда, среднийда группада. Без өйрәндек, идән чыкканда дуганы. Әхлак һәм сәламәтлек юллары мөслимнең үзендә генә түгел, районыбызның тагын 4 авылында эшләп килә. Әлеге лагерьларда да балаларның рухи һәм әхлакый тәрбияләре игътибар үзәгендә. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.